Assalamu alaikum muhtaram milletteşler. Türlü tübeklerde yaşavşı halkımız tırmışındağı ışraşular hem vakıgalar bilen bu atna davamında sizinle men İnsaf Abdullah tanıştırırım. Siz Tatarlar tapşırın qarısız bugünkü programda. Ömer Bəşirovqa heykeli açıldı. Özünün eserleri aşa, bizning Tatar halkın dünyaya tanıtkan kişi. Kreş hem jır bir meydanda. Manzara proyektinin en tüp böləklərinin birisi менә шушы күннән һәм алтын белән эшләнгән Билбау. Үзгәреш җиле Америкада. Искиткеч концерт, шуның кадәр күңел хисләргә тулы. Бик зур рәхмәт оештыручыларга. Татар моңы конкурсының сайлап алу турлары башланды. Соңгы уздырылган 10 ел эчендә күп мәҗәлчеләрне шушыннан чыкты, үзегез күреп торасыз. Алар күбесе бүгенге сәхнәдә. Арча районы Яңа Сала авылында Татарстан Республикасының халык язучысы Гомер Бәшировның истәлеген мәңгеләштерделәр. Аның туган нигезендә хәзер әдәби бакча һәм һәйкәл ачылды. Авыл мәктәбендә музей почмагы булдырылган. Вакыйга урыныннан хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Арча районы бийек шагыйрыбыз Габдулла Тукайдан башлап бик күп күрнекле шагыйрьләр, язучылар сүз исталарын биргән төбәк. Аларның хәтерен әкренләп мәңгеләштерәләр. Бу юлы чират Гомер Бәшировка да җитте. Татарлар тапшыруы күрнекле язучының туган ягы Яшел бишегендә, Яңа Сала авылында. Татарларны бөтен дөньяга таныткан Гомер Бәшировны иркәләп үстергән авыл. Тугайлары, чишмәләре, язучының ихлас яратуы аша бөтен халык мәхәббәтен казанган Сала. Безнең бу матур җирләребездә бәхетле тормыш белән яшәргә насыйп булсын барыбызга. Хәтеребезне югалтмыйча, балаларыбызны татар итеп үстереп, каныбызны дәвам итеп. Рәхмәт. Яңа Сала şiirge Ömer Ağa'nı tuzurgan bulsa, ol indi öz şiratında özünün eserleri aşa, bizning Tatar halkın dünyaya tanıtkan kişi. Җирлек өчен бу зур тантана, бәйрәм. Гомер Бәшировның туган нигезен танымаслык итеп үзгәрткәннәр. Безнең районыбызның легендар егете Улсуллан Ислам Шафигуллин белән без менә сөйләштек тә, киңәшлек тә, килеп карадык та, ул әйтә, мин үземнән менә ул инде безнең чишмәләр ясаулар буенча, музейлар ясаулар буенча үзебезнең районга бик күп эшләп киткән. Мыссында иде бергә эшләп куйган дип сөйләштек. Һәм әлбәттә монда инде безнең бик зур рәхмәт әйтәсем килә минем район халкына, авыл халкына, алар да бик күп ярдәм иттеләр. Монда килеп өмәләрдә катнашкан кешеләр дә булды. Шуңа күрә менә шушындый матур комплекс барлыкка килде дип әйтәбез инде. Әдәби бакча күрнекле язучының тормыш юлы һәм иҗатын кылачлый. Яңа комплекс саф һавадагы музей сыман. Өлкәннәр өчен хәтер урыны булса, яшь буыннар өчен тәрбия чарасы. Монда бик шатланып кайтам, мен һәр вакытта да еш кайтам. Җәен бик яратам, чөнки беренче тапкыр кайтканымда ачтым үзем өчен дәват нишәп туган ягым Яшел бишек дигән. Бу чыннан да бишек кебек бик матур җир икән. Дәвати үзенең авылын шаулаткан бөтен дөньяга, бөтен татар халкына. Хәзер инде туган ягы Дәватине шаулата, хәтерен саклый. Әдәби бакчаны сафка бастырырга җирле хәйриячеләр ярдәм иткән. Җәйкенә монда мин килеп чыктым, беренче тапкыр бер кайчанда монда булганым юк иде бу авылда. Мәктәпләрне карап, музейларны карап, Гомер Бәширов турында искә төшереп, тик нигезендә аның үз кулы белән эшләткән библиотекасы бар иде, бик караба хәлдә инде. Аны сүтеп, урыннарын җыештырып, песоклар, балчыклар кертеп, тигезләп, шуннан соң эскизлар ясап, шуннан килеп чыкты менә бу экспозиция, памятниклар. Кунакларны мәктәпкә дә чакырдылар. Монда урнашкан музей хәзер Гомер Бәширов исемен йөртәчәк. Açılmayan коробкалар, açılmayan çimadanlar, bunun içinde de iyiler. Biz әле bunu просто siz киләр bu фәлдә белән киңәшеп, монда цифкина куйдык күрсәтер өчен генә. Язучы кулланган керосин лампа, самовар чынаяклары, сәгатьләре, китаплары һәм әлбәттә хәреф җыю машинасы. Аның тимәләре сүзнең тәмен белүче останың бармак җылысын саклый. Аның барлык китапларын без монда алып килмәдек, аның фотографиясын алып килдек. Чөнки безнең музейда аның барлык китапларда саклана, һәм аның китапларын дөрестән китап укучылар бик яратып укыйлар. Бүгенге көндә дә инде бу экспозициядә Намус романы турында басым ясарга уйладык. Чөнки Намус романы барлык союздаш республикада телләренә, шулай ук
неміс тілі, инглиз тілі һәм башка телләргә барлыгы 24 телгә тәрҗемә ителгән. Инде рус телендә генә дә 10 тапкыр басылып чыккан һәм рус телендә генә бөтен тиражы 1 миллионнан артып китә. Инде бөтен дөньяга танылу алган җидегән чишмә суында чып карамасак, сәяхәтебез тулы булмас иде мөгаен. Туган якның су һәр вакытта да кадныш истәртә, рухны истәртә. Бизәкле чуклы, матур татар авылы Яңасалада кунаклар эзе суынмый. Хәзер Гомәр Башировның әдәби бакчасы һәм музее дә булгач, бу саланы күрергә теләүчеләр саны тагын да артыр мөгаен. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Яңасала авылы, Арча районы. Казанда Манзара спорт һәм музыка премиясын тапшырдылар. Татар эстрадасы артистларының чыгышларын һәм көрәш бәйгесен берләштергән проект быел үзенчәлекле көрәш ярышлары белән дә истә калды. Хәзер барысында үз күзләребез белән күрербез. Казанны шаулаткан чараны Гөлия Садыкова тамаша кылып кайтты. Казан. Цирк. Спорт һәм музыка премиясе. Манзараның форматына килгәндә, ул дөрестән дә иң элек җырчы халкы белән эшләүне күздә тотып башланып киткән иде. Шуннан соң инде әлбәттә Сабан туйларына да бер кышкы формат биргән кебек, без көрәшне дә кушып җибәрдек. Киләчәктә безнең инде үзебезнең татар көрәшен саклап калу, аны таныту, аны үстерү өчен бер дигән чара, чөнки монда бу бәйгедә бөтен Татарстанның Сабан туйларда Россия күләмендә, дөнья күләмендә җиңгән көрәшчеләр катнаша. Беренчедән без аларны танытабыз, алардан кумирлар ясап, алар үрнәгендә балаларыбыз киләчәктә физкультура спорт белән шөгыльләнергә тартылуын, татар көрәше белән бигрәк тә. Это жизнь көрәш. Мужик кеше көрәшергә тиеш. Бөтен илдә үзенең спорты бар, татарның да көрәше бетергә тиеш түгел. Көрәшчеләр алар şu anda коммуникабельный дип әйтәм. Спорт гомумән менә бу көрәш шуңа өйрәтә. Алар гомере буе унывать итми инде, гомере буе шулай яхшы эшләр алып баралар. Сегодня эти ребята, борцы, передают из поколения в поколение национальные традиции, культуру нашего народа, нашей многонациональной страны. И это здорово. Bizning sport bilan madaniyat har vaqt birga olib qaralar. Har biringizga da, ijodda da, sportda da, umuman turmushimizda уңышлар. Финал ярышларында 18 көрәшче катнаша. Кем белән кем көрәшәсе җирәбе аша билгеле булды. Бүгенге ярышның баш хөкемдары Фәрит Шәйхетдинов көрәш кагыйдәләре белән таныштырып узды. Без көрәш кагыйдәләрен төп итеп алдык. 2013 елда расланган кагыйдәләрне берничә үзгәрешләр белән. 13 елда язылган китапта безнең әле язылмаган иданда соңгы 30 секундны чиста вакыт белән алынган дип, шул аны калдырабыз. Инде башлыйк. Пәрдәләр артында да тормыш кайный, кемдер әзерләнә, икенчеләре көндәшләрен күзәтә. Үз ышанулары бар, келәмгә чыгып кермичә, интервью бирмиләр. Сабыр итә беләбез анса. Круг чыккан сайын хәзер авырак булачак. Җим кешеләр генә калып бара. Әле тагы чыгасы бармы? Әйе, Алла белсә. Үзең турында да таныштырып китсәң иде, кайларда нинди бәйгеләр җиңүчесе син? 2 тапкыр Россия чемпионы, 2 тапкыр Татарстан чемпионы, 4 тапкыр Мусазали чемпионы, авыл хуҗалыгы 2 тапкыр. Арчада 2 тапкыр Абсал Батыр инде. Тормышта самый главный бер семьядан килә. Көрәш шуннан кирип китте. Әтием минем Алтынбаев Илдар. Тоже 14 ел Азнакайның баш батыры. Манзара шикелле чаралар кирәк дип уйлыйсыңмы? Кирәк, чөнки монда популяризация спорты бара. Кеше күрә нинди көчле кеше нинди булырга тиеш. Көчле кеше как тәртибе, шуңа күрә спортсменга үзенең тәртибен беренче чиратта карау кирәк. Манзара премиясын тапшыру чарасында быел беренче тапкыр сумо көрәше дә оештырылды. Монда да икесендә дә билбау бар. Икесендә дә бер төрле алып ату бросоклары, алымнары бар. Шуңа күрә көрәш әз генә безнең халыкны да, тамашачыларны да көрәштән кала да, көрәшчеләр әле башка төрләрдә үсә ала дигән шушындый фикерне куәтләү максатыннан нәкъ суманы кертеп җибәрдек. Көрәш бәйгесе татар эстрадасы артистларының чыгышлары белән үрелеп барды.
Минем тормышымда бик зур роль уйный, чөнки Манзара проектында минем иң беренче чыгышларым шушыннан телевидениегә юл ачты. Бу вакыйга мин әйтәсем килә Манзара ул ел вакыйгасы дип, чөнки бердән-бер спортивный музыкальный мероприятие шушындай зур форматта үткәрелә. Көрәшләрнең бәясе арта башлады. Гомер буена бер сарыкка көрәшкән бит инде ул. Менә бу бит инде дөрес бер түгел. Чисто символистик нидер булырга тиеш. Аның бит матди ярдәме булырга тиеш. Аның хөрмәте булырга тиеш. Нидер бер привилегия булырга тиеш. Ничәмә 100, ничәмә 1000 кеше җыелып, карага кул чабарга беләбез көрәшне. Аның артында нинди хезмәт, нинди тазалыкка зыян һәм башкаларын белмибез. Шуңа күрә Аллага шөкер менә бит. Манзараның 2020 елгы батырын билгеләүдән тыш быел иганәчләр призына аерым бәйге оештырылды. 7 тапкыр дөнья чемпионы Ринас Калимуллин һәм дөнья кубогы иясе Булат Мусин көрәштеләр. Җиңүне Булат Мусин яулады. Манзара проектының иң төп бүләкләренең берсе менә шушы күннән һәм алтын белән эшләнгән билбау. 2018 елда әлеге билбауга Раил Нургалиев лаек дип табылды. 2019 елда билбау Муса Галлямовка бирелде. Һәм быел 2020 елда Манзарада яңа бәйге. 2018-2019 елгы билбау ияләре көч сынашачак. Көрәш бик җитди булды. Муса Галлямов, Раил Нургалиев икесе дә дәрәҗәле һәм титуллы, көчле көрәшчеләр. Әмма бүген җиңү Раил Нургалиевта иде. Очень хотел это присвоить борьбу, памятаться. Вот он сказал, Кагыйдә буларак Раил Нургалиев Муса Галлямовның 2019 елда Манзарада бирелгән билбауын үзенә алырга тиеш иде. Раил Нургалиев 150, Муса Галлямов 100 мең сум күләмендә акчалата бүләккә ия булдылар. Инде Манзараның батырын 2020 елның билбау иясен билгеләр вакыт. Әлеге исем өчен финалда Әлмәттән Айдар Алтынбаев, Чаллыдан Рәнис Гыйләҗетдинов бил алышты. Нәтиҗәдә батыр исеменә Рәнис Гыйләҗетдинов лаек булды. Көч, тизлек, багыязрак. Өченче урынга Башкортстаннан Айнур Сыртаев чыкты, 4нче урынга Алабугадан Илнар Галимов калды. Җиңүчеләрне котлыйбыз. Шулай ук билет сатып алып килгән тамашачылар арасында лотерея уйнатылды. Кыскасы, күңелле иде. Иң мөһиме, дәвамлы чара булсын. Глия Садыкова, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Үзгәреш җиле Америкада. Искитмәле, искиткеч концерт, шуның кадәр күңел хисләргә тулы. Бик зур рәхмәт оештыручыларга. Татар моңы конкурсының сайлап алу турлары башланды. Соңгы уздырылган 10 ел эчендә күп мәҗәлләрне шушыннан чакта үзегез күреп торасыз. Алар күбесе бүгенге сәхнәдә. Татарның үзгәреш җиле Америка Кушма Штатларының Нью-Йорк шәһәренә дә барып җитте. Татар җыр фестивале данлыклы Карнеги холлны шаулатты. 3000лек зал милләттәшләребез һәм башка халык вәкилләре белән тулы иде. Әлеге концертка Татарстаннан 75 артист килгән һәм ул Тайсыр оешуының 100 еллыгы уңаеннан үткәрелде. Теманы Чикагода гомер итүче яшь журналистларның алтын каләм конкурсы гран-при иясе Чулпан Фатыйхова дәвам итә. Зур алмада эх алмагачларын җырладык әле. Ягъни Нью-Йоркта татар җырлары яңгырады. 17 гыйнварда Нью-Йоркның дөньяга танылган Карнеги холл концерт залында үзгәреш җиле татар җыры фестивале узды. Бу тарихи вакыйганы күрергә Американың төрле штатларыннан татарлар җыелды. Сәлам, дуслар, мин татар кызы, Бөгелмәдән булам. Я приехала сюда из Сиэтла, и мне этот концерт даст возможность
путешествовать в мое детство и послушать мои любимые татарские песенки и мелодии. Бик шатланып бу концертка Минем иштәсем килә татар халык җырларын. Чөнки без монда торабыз Канадада, монда икенче тел, чит тел. Шуңа күрә монда киләбез, үзебезнең телебезне, үзебезнең җырларыбызны ишеткәч, без горурланабыз, безнең күңелләр күтәрелеп китә, без күңел күтәрәсебез килә. Ниһаять татар концертына бөтен сарма әйтеп бетердем, мәтәм татар концерты була бит университет, татар концерты бит мәтәм килегез. Күңел ачып дуслар белән матур җырлар тыңлыйсыз. Һәм безгә юл нәрсә монда ошый? Biz монда бөтен татарлар белән очрашабыз, танышабыз. Менә бүген генә без таныштык, менә Айгөл белән Чикагодан. Аерылмадык. Әйе. Сөйләшәбез, туктап булмый һаман. Татарлар гына да түгел, хәтта Нью-Йоркта яшәүче Америка халкы да кызыксынып килде. Залда буш урыннар юк иде. Тамашачылар һәрбер номердан соң артистларны кайнар алкышларга күмде. Концерт 2 бүлектән торды һәм 22 җыр яңгырады. Concert is awesome. So especially for me, I'm a musician and I was studying at Kazan State University, music faculty. So and like seeing and listening beautiful Tatar songs, it's just amazing. I'm very happy. So, and also remembering recordings and radio, where the Tatar music was jazz, like more contemporary in the 80s and 90s. For me, it's all reminded, just on a higher level and in such a great place. It is well known for music performance. Тәшләребез чыгыш ясый. Нью-Йоркның үзәгендә татар җырлары һәм көйләре яңгырый. Әлбәттә, бу халкыбыз өчен зур горурлык. Менә шундый бөек сәхнәгә чыгыш ясап, әлбәттә дулкынланып, әлбәттә татар халкы турында уйлап, тарихыбыз, сәнгатебез, мәдәниятебез бай. Барлыкында катнашучы артистлар, музыкантлар өчен шулай чемпионлар өчен бик зур тәҗрибә һәм алар моны мәңгелек онытмаслар дип ышанам. Күбесе килделәр, инде күз яшьләре дә аккан, чөнки сез без беләбез сагынып яшисез, безнең Татарстаныбызны, чөнки Татарстан ул сезнең өчен дә ата-бабаларыгызның ул кыйбла булып торган туган җире. Мондый очрашулар ешрак булачак дигән өметтә калып, татарлар тапшыру өчен Чулпан Фатыйхова, Нью-Йорк, Америка. Татарстанда татар моңы конкурсының сайлап алу турлары башланды. Анда 17 яшьтән 35 яшькә кадәрге конкурсантлар берничә номинациядә көч сынаша. Татарлар тапшыруның төшерү төркеме Теләче һәм Буа районнарында узган сайлап алу турларын төшерде. Хәзер әлеге вакыйгалардан репортажларны тәкъдим итәрбез. Гасырлардан гасырларга татар моңа килә атлар. Илһам Шакиров исемендәге татар моңа халыкара телевизион яшь башкаручылар конкурсы дирекциясе 15 декабрьдән 15 мартка кадәр гаризалар кабул итә. Хәзер инде 3 елга бер тапкыр узучы Илһам Шакиров исемендәге халыкара татар моңа яшь башкаручылар конкурсы үзенең эшен башлап җибәрде. Иң беренче ул Татарстан Республикасында алып барыла. Бүген без Теләче районында. Монда безнең Татарстан Республикасының 10 районыннан килгән конкурсантлар көч сынаша. Ни өчен җырлыйсыз? Ни өчен сәхнәгә килергә булдыгыз? Менә ни өчен шушы һөнәрне сайларга булдыгыз? Мин кичкенәдән җырлыйм. Мин кичкенә вакыттан 3 яшьтән бирле инде җырга йөрим. Мин әтиләр, апайлар, әниләр бөтенсе дә җырчы. Мин кичкенәдән җырга моңа гашык бала булып үстем. Мин кичкенә вакыттан җырларга яратам, шуңа күрә сәхнә минем
Икенче тормышын итәсең була. Минем әти баяндау не? Әнием үзе җырлый. Барлык катнашучылар да бер тавыштан кичкенәдән җырлыйм дип сүз башлый. Дөрес, кош оясында ни күрсә очканда шуны кыла ди халык мәкале. Хак. Безнең гаилә шул музыкага гашык. Гаилә мине бәләкәйдән инде әти Курайда, Талианда әкрен генә өйрәтеп килде. Һәм мин үземнең үсү дәверендә бу юнәлешләрдә үзем ноктагына ныгыттым. Һәм бүген мәсәлән үземне сынап карарга булдым. Сәхнәдә җырлау яки уйнаудан кала кешенең зәвыгы, үз-үзен тотышы да мөһим. Дөресен әйткәндә, мин кичкенә вакытта әби белән һаман телевизорлардан карап, шунда барырга хыялланып йөридем. Хыялым чыгашты. Ора-тирә җырлап бирсәм дә зур сәхнәгә чыкканым юк. Менә үземне шушы татар моңында беренче тапкыр сынап карарга дип килдем. Катнашуым икенче тапкыры дәүгә түгел. Беренче тапкыр иң беренче елны 2009 елда булган иде. Ул вакытта катнашкан идем. Ул вакытта яшь булсам да бәлки быел инде ничектер теге эчке дөньям белән, эчке халатым белән дә, тышкы халатым белән дә ничектер теге Эздер Бүген бәйгедә Теләче, Биектау, Әтнә, Кукмара, Питрәш, Яшел Үзән, Балташ, Саба, Арча һәм Балык Бистәсе районнарыннан килгән конкурсантлар чыгыш ясаячак. Без инде үз чиратыбызда хөрмәтле жюригә гадел хөкем итүләрен, катлаулы эшләренә җиңеллек теләп калабыз. 20 ел гомумән алга таба зур, олы, бийик вакыйгаларга бай ел һәм инде шушы конкурсның бездә башланып китүе, без аны алга таба үзенә күрә бер кулланма итеп аларбыз дип исәпләп торам. Чөнки Теләче ягы ул моңлы халык, җырлы халык. Теләчедә узган конкурста яшьләрнең күп булуы куандырды дисәк ялгыш булмас. Билгеле, барысының да әзерлеге җитәрлек түгел, тик вакыт күрсәтер. Елда җырчы туып торырга тиеш тә түгелдер инде. Инде менә шушы соңгы уздырылган 10 ел эчендә күп җырчылар менә шушыннан чыкты, үзегез күреп торасыз. Алар күбесе бүгенге көндә сәхнәдә җырлыйлар, шушы кая килгәннәрен белеп килгән җырчылар шушы зур сәхнәдә чыгыш ясыйлар. Быел лауреат, дипломат булып алмаган катнашучыларга, конкурсантларга әзерләнергә әле күп тә вакытта бирелә. Әгәр дә син җиңсәң, мәсәлән, нәрсә җиткерер идең син сәхнәдән үзеңнең яраткан тамашачылар? Элекке җырларны кабат яңадан сәхнәгә чыгарырым, халык җырларын шул тагын үсеп килүче яшьләргә аңлатыр идем, күрсәтер идем инде. Ничә яшьсең? 18. Мен инде Биектау районының Әлдермеш авылында укыйм. 11-нче сыйныфтамын әлеге вакытта. Киләчәктә инде шул сәнгать буенча культура институтына керергә уйлыйм инде. Иң мөһиме татар моңын онытмаска. Теләчедә узган татар моңы конкурсының сайлап алу турында 40-ка якын катнашучы көч сынашты. Икенче турга 18 кеше узды. Әлбәттә, катнашучыларга, җиңүчеләргә басмада бик зур рәхмәт. Алла таба шулай мотор татар моңнарыбызны ишетергә насыйп булсын. Бөтен әйтик Рәсәйдә яшәсен безнең татар җыры, татар моңы. Татарстан буенча тагын сайлап алу турлары 24 гыйнвар Әлмәт, 25 гыйнвар Түбән Камада узачак. Ә хәзер сүзне бу ада узган конкурс хакында тулырак сөйләр өчен Миләүшә Фәтхетдиновага бирәбез. 2030 елда Татарстан Республика Президенты Рустам Нургали улы Миниханов карары буенча бәйгегә ТСРның халык артисты Илһам Шакиров исеме бирелде. Якшәмбе көнне, ягъни 19 гыйнварда Буа шәһәренең мәдәният йортында татар моңы конкурсының беренче сайлап алу туры узды. Буа районының яшь талантлары бүген үз көчләрен сыный, әлбәттә Буа районы эчендә генә түгел, бу безнең зона төбәктә күрше районнардан килгән талантлар белән дә үзебезнең көчне сынарга без әзер дип әйтәсе килә. Конкурсның төп максаты татар халык җырларын һәм татар композиторларының әсәрләрен пропагандалау, яшьләрне милли мәдәни хәзинәләргә җәлеп итү, талантлы яшь башкаручыларны ачыклау һәм аларга ярдәм итү, аларның иҗади потенциалын үстерү. Һәрбер катнашучының үз нияте иде. Үземне сынап карыйсы килде. Шуның өчен катнашырга булдык. Мин инде кичкенәдән җырлап йөрим сәхнәдә. Беренче җиңүләремне 5 яшьтән үк җырлап башлаган идем.
шулай созвездие, ягымлы яз, дулкыннар фестивальләрендә лауреат булып шулай катнашып йөрим. Татар моңын яратам, җырларга яратам. Шуңа күрә катнашырга булдым. Бу конкурска катнашканда мин үземне сынап карарга булдым. Жюри әгъзалары катнашучыларның чыгышларыннан соң нәтиҗәләр ясады һәм булган кимчелекләрен дә җиткерде. Бер инструменталиста бүген юк. Гел җырчылар, гел вокал. Сәнгать бит ул җырдан гына тормый. Җырчыларның аның музыка белән, ниндидер бер музыка уен коралы белән аның ярдәмчесе сопровождениесе булырга тиеш. Бүген алар берсе дә юк. Күбесе караокега җырладылар, аранжировкалар. Һәм күбесе Илһам Шакиров исеме йөрткән конкурска Илһам Шакировның сәнгатенә бөтенләй кагылышсыз репертуар белән килгәннәр. Әмма без аларга жюриның аның максаты шулай, без аларга киңәш табышларын әйтәбез. Алар ниндидер менә шундыйрак репертуар белән килергә, шундыйрак. Чөнки үзләренең тавышларын белмәскә мөмкиннәр, алар 18 яшьлек балалар әле кайберләре. Буада узган бәйгенең икенче турына 9 катнашучы үтте. Сайлап алу турлары Татарстан Республикасында, Россиянең башка төбәкләрендә, хәтта чит илләрдә дә узачак. Россия төбәкләренә килгәндә 9 февраль Оренбург өлкәсе Әсәкәй авылында, 29 февраль Ульяновск шәһәрендә, ә март аенда Уфа, Мәскәү һәм Екатеринбургта булыр дип көтелә. Билгеле, без әлеге конкурсны яктыртып барырбыз. Миләүшә Фатхетдинова, Татарлар, Буа районы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенгә менә шулар. Без һәр вакытта сезнең белән элемтәдә торабыз. Алда безне әлбәттә күп очрашулар һәм сәхифәләр көтә. Ә бүгенгә сау булыгыз.